ул 9 балага да мәктәп программасы буенча 9% балага мәктәп программасы буенча атнасына 1 сәгать татар теле дәресе каралган, 45 минут дәрестә әдәбият укытыргамы, әллә тел белемен нечкәлекләренә өйрәнергәме, бабаларыбыз бирасын өйрәнергәме, бу көн кадагына суга торган бер иң авыр мәсьәләләрнең берсе булып кала. Ул инде Башкортстанда гына түгел, Татарстанда да шул хәл бара бит инде, белүегезчә. Ләкин инде теге татар баласы, башкорт баласы үз телен, ана телен белеп үссен иде. Киләчәктә инде ул шушы юнәлешкә басым ясалсын иде дигән фикердә минем теләгем инде. Ләкин инде ул без теләгәнчә генә барып чыкмый бит әле, башкачарак. Менә сезнең шушы мәктәптән татар теле укытучысы булудан туктап дибетиңдә фән белән кызыксынып китүегезгә нәрсә сәбәпче булды икән монсы? Мин инде институтта укыган вакытта ук шигърият белән шигырьләр да яза идем. Ул күңелдә булды. Институтта тәмамлагач аспирантурада калу теләге дә бар иде. Ләкин инде шушы авылга кайтып инде мин Сәрлаш туган ягыма кайтып татар телен укыту эшенә керештем. Аның белән дә бик горурланам, чөнки инде ул бик кирәкле эш. Фән юлында басу һәрвакыт минем уемда булды. Һәм әкренләп инде мин барыбер тупладым үземә материаллар. Һәм инде Гомер буе әзерләндегез инде. Гомер буе әзерләндем дип мөмкинлек бәлки форсат чыкты. Форсат чыктыдан түгел, күңелдә бар бит инде, күңелдә булганнан ният куйдыгыз инде. Башкарырга кирәк, һәм инде үземдә булган хыялымны тормышка ашыру өстендә эшләдем. Бик максатчан кеше икәнсез дә, яме, субханалла. Максатыгызга ирештегез дип уйлыйсызмы әле? Әле тагын нинди максатларыгыз? Ну, һәр кеше алдына бит инде ул максат куя, берсенә ирешә, аннан алга тагы әкрен генә алга бара инде. Шулай максатсыз яшәү инде ул канатсыз кош дип әйтәләр инде кешеләрне. Хәзерге халат, хәзерге үзегез укыткан мәктәптә ничегрәк анда хәзер? Бүгенге көндә әйтеп киттем бит инде, менә шул 1 сәгать татар теле укыйлар. Сез анда булганыгыз бармы? Булгансыз? Бар, шакыралар. Коллективыгыз да. Коллективыбыз бар. Шул коллектив саклана. Саклана, ләкин инде күп. Алар китмәде Казанга, фән белән шөгыльләнергә. Бар, фән белән шөгыльләнергә китүчеләр дә арабызда. Шундый сылтау гына булмасын диде инде ул. Димәгәндә, анда үз эшемне алып барырга мөмкинлек бар инде, куркыныча әйткәндә дип әйтик. Әйеме? Әллә нинди шулай да мөмкинлек бар дип инде менә без бит инде татар теле укыттык. Татар теле сәгатьләре кыскару беренчедән инде укытучыларның да саны кыскара бит инде, ул татар теле укытучылары я булмаса башкорт теле дәресен укытуга күчәләр, я булмаса башка дәресләргә. Татар теле укытучыларының перспективасы бүгенге көндә зур дип әйтә алмыйм. Татарстан инде ул бар яктан да менә татар өчен инде ул Мәккә. Шуңа күрә инде күпләр татарлар гына түгел, башкортлар да Казанга омтыла һәм укырга керәләр. Күп кенә укучылар менә мин үзем укыткан башкорт укучылары да һәм башка танышларым да күбесе Казанга омтыла. Моның сәбәбен алар ничек аңлаталар икән? Магнит кебек Казан тартып тора. Казан тартып тора, Мәккә, мөселман без бит инде барыбыз да, мәсәлән, шушы башкорт та, татар да динебез бер, мәдәниятебез бер. Шул үзенә җәлеп итә. Җәлеп итә. Дөрестән дә монда инде үзеңне әйтәләр бит әле, реализовать итү өчен үзеңнең бөтен мөмкинлекләреңне эшкә җигү һәм үзеңне раслау өчен, максатыңа ирешү өчен мөмкинлек башкалабыз Казанда күбрәк. Шул инде әйме. Иң мөһиме шул. Шулай да без инде кайда гына яшәсәк тә, нинди генә дәрәҗәләргә ирешсәк тә, үзебезнең туган ягыбызны, туган туфрагыбызны, яшәгән, чыккан җиребезне һич кенә дә онытырга тиеш түгел. Менә сез тарихчы буларак та, гомумән фән эшлеклесе буларак та шушы Стәрлебаш авылы, аның район, шушы җирлекнең тарихы белән дә таныштырып китсәгез безнең радио тыңлаучыларыбызны. Урал буе төбәге элегелектән инде татар халкының халыклары белән инде тыгыз бәйләнештә яшәгән. Мәсәлән, тарихның төрле чорларында бу җирләр Болгар, Алтын Урда, Казан ханлыгы, Нугай Урдасы кебек татар дәүләтләре составында саналган. Һәм инде менә әйтеп киттем бит инде, Башкортстанда 56 район Стәрлебаш районы инде шушы чагыштырып караганда башка районнар белән үзенең тарихы белән бик тирәнгә китә. Демәк, башкорт һәм мөселман дөньясына, татар дөньясына бик күп шәхесләр бүләк иткән төбәк.
Мәчет мәдрәсәләре алдынгы карашлы гыйлемле кешеләре белән элек-электән дан тоткан Сәрлебаш төбәгендә яшәүче татар халкының тарихы ерак гасырларга барып тоташа. Әйтик инде 2-3 Дәүләт Думасының әгъзасы Мөхәммәд Шакир Тукаевның 1898 елда Казанда нәшер ителгән тарихы Стәрлебаш китабындагы мәгълүматларга караганда, бүгенге Стәрлебаш авылы урынына беренче кешеләр 17нче гасыр урталарында хәзерге Чистай районы Каргалысы авылыннан Шукындырудан күчеп килеп утырганнар. Һәм инде Урта Азия якларында илтүче борынгы сәүдә караван юлында нигезләнгән утар үсеп зураеп тора-бара мәшһүр авылга әверелгән. Тагы икенче бер мәгълүмат бар инде, ул Степан Разин фетнәсе тармар ителгәч, бастырылгач, шул фетнәдә катнашкан татарлар Агыйдел елгасының сул ярына, Тауташ, Дала катнаш җирләргә чигенәләр һәм алар бүгенге Стәрлебаш туфрагына килеп төпләнәләр. Русиянең кулы ул җирләргә 100 еллар чамасы узгач кына барып җитә. Аннары инде тагы Стәрлебаш эчендә, гомумән ул тирәләрдә яшәгән татар халкы эчендә мөһим бер вакыйга 17нче гасыр азагында булып уза. Шушы чорда Татарстанның Балтач районы Салавыч авылы кешесе Урманай Мулла улы Тукай урыска каршы фетнәдә катнаша һәм Шукындырудан качып әтисенең дусты Мөнәсип Мулла яшәгән Стәрлебаш авылына чыгып китә. Шул рәвешле Стәрлебаш тарихында тирән эз калдырган Тукай бабай нәселе тамыр җибәрә. Бу нәселдән инде бик күп муллалар, ишаннар, ахуннар, мәдәрисләр чыга. Стәрлебаш авылының иң беренче имамы Мөнәсип Мулла дип беләбез инде без. Һәм беренче мәчет һәм мәдрәсә 1640-1660 елларда ачыла дип фараз ителә, ләкин инде 1720 елда гына Петр I тарафыннан рөхсәт ителә һәм инде ул ачылган көненнән башлап 1923 елга кадәр татар һәм тугандаш төрки халыкларга ан белем таратуга хезмәт итә инде. Нурида ханым, менә мин сезне тыңлап торам да, безнең гомумән өчен асыл татар җирләре, татар туфрагын да, инде безнең милләттәшләребез күчеп килеп шунда үзләренең шушы ватан пәрварлык рухын, үзләренең иманнарын, диннәрен саклау өчен көрәшеп, тормашып яшиләр, яшәп яталар. Менә сез инде яңа гына май аенда кайтып килгәнсез. Гомумән Татарстан белән Башкортстан арасындагы хәл вәзгыять, инде безнең мәдәният хезмәткәрләре арасында булган сәяси вакыйгаларны сез күзәтеп барасыздыр. Менә андагы кайткачтын нинди дә булса безнең милләтебез менә шушы көрәш дәвам итүен сез аны тоясызмы? Гомумән менә нәрсә сезне гаҗәпләндерә безнең шушы милләтебезнең асылыбызны саклап калуда, анда нинди яңалыклар бар? Әллә сезнең күңелегез киресенчә төшеп киләме, әллә күтәрелеп киләме? Менә бу соңгы кайтуда. Туган якка кайту инде ул күңелне күтәрә, милләттәшләр яши, тулы тормыш алып бара дидем бит инде. Дус тату яшиләр. Монсы инде айсбергның үскәмеше булды, төптәнрәк караганда. Ләкин инде ул гади халык арасында бит ул проблема юк. Алар һәрвакыт бергә, эшләре дә бергә, бөтенесе гади халык арасында андый проблеманы күрмим мин. Катлау халык арасында. Истән килә ул сәясәт, шулай дип уйлыйм. Сез аны тоясызмы, тойдыгызмы менә? Мин тоймадым әле, мин үземнең яшьтәшләрем белән, туганнарым белән аралаштым. Гади халык арасында булдым дисез инде. Гади халык арасында булдым. Эшләгән вакытта инде каршылыклар булды, татар теле укытучыларына инде мин Башкортстанда татар теле укыткан укытучыларга һәйкәл куйырым дип әйтәсем килә. Чөнки бик җиңелдән түгел, сәгатьләр кыскаруы бит инде ул күңелгә тия, әрнетә күңелне. Нишлисең инде? Бу һәйкәлне бүген дә куярга була дип уйлыйм. Була. Чөнки укытучы эше ул бик җаваплы эш, нинди фән укытсаң да, татар теле укыту инде Башкортстанда тагы да авыррак. Дөрестән дә шулай үзләренең туган телләрен саклау, балаларга өйрәтүдә фидакарь хезмәт күрсәтеп эшләүче барча татар теле укытучыларына без олуг рәхмәтебезне белдерәбез.